Халкыбызның бай тарихы, шул тарихта калган шәхесләре һәм чорлар дәвамында формалашкан образлары бар. Татарның онытылып барган батыр образын кайтарырга вакыт дип саный Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин. Игътибар иткәнсездер, ул соңгы вакытта татар кылычы белән күнегүләр уздыра башлады һәм аны үзенең социаль челтәрдәге сәхифәсенә куя. Татар кылычы тарихын өйрәнеп ул татар ир-егетләренең киемнәрен, хәрби сәнгатен, кылыч белән идарә итү осталыгы турындагы бай мәгълүматны халкыбыздан яңа буынына җиткермәкче. Аларның кайберләре белән Фәрүзә Мәҗитова танышып кайтты. Батыр сүзе бар, батыр образы юк. Тарихта булган, тик еллар дәвамында онытылган татар батыры образын белергә кирәк ди мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин. Идел буе Болгары дәүләте ханнар заманындагы гаскәрләрдә үзебезнең татар ир-егетләрен күздә тота, аларның коралы кылыч булган. Татар кылычлары тикшерә башладык, 14 кылыч гына сакланды. Димәк, кылычларыбызны бетерделәр, юкка чыгардылар, аларны яңадан торгызырга кирәк, нәрсәгә кирәк ул дип сорасагыз. Чөнки ул хәзерге вакытта этнофитнес, дөньяда этнофитнес дигән төшенчә барлыкка килде. Һәм минем фикерем буенча, татар кылыч дигән терминологияны кертергә кирәк. Фәндә кулланылсын дип. Мөфти узган Рамазан аенда кылыч белән идарә итәргә өйрәнә һәм аның тарихы белән кызыксына. Менә шундый күнекмәләр Казанның Тынычлык мәчете ишек алдында уза. Бу иратларда тәвәккәллек, кыюлык тәрбияли торган шөгыль ди мөфти. Кылычны кулланганда бөтен игътибарыбызны җәлеп итәргә кирәк. Кычкына шидамлык гына түгел, да игътибар тупларга кирәк. Чөнки ул кискен, сез үзегез шаһид булдыгыз. Бик фикер башка якка китсә, аннан соң начар нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Шул нисбәттән кылычны куллану ул хәрби сәнгатьләр арасында иң олы, иң зур сәнгать булып саналган. Японская катана дигән әйбер бар, Һинд шамшыры бар, аннан соң черкес шашкасы бар, шулай ук татар кылычы да бар. Булырга тиеш тә. Төрки халыкларының кылычлары бөтен кылычларга прототип булып торды. Шул нисбәттән безнең кылычыбызны, татар кылычыбызны күрсәтергә кирәк дөньяга. Мөфти кулында борынгы татар коралының күчермәсе, аны махсус ясатып алган. Ул чакта нәкъ менә шундыйны эшли белүче осталар булмауы да ачыклана, чөнки үзенчәлекләре күп. Безнең кылычыбыз бик кискен, ул клиновидный дип атала. Клиновидный, балта сыман эшләнгән, игътибар итсәгез. Балта сыман. Аннан соң бу якты кискен, ул елман дип атала. Мәсәлән, ничек кулланабыз аны? Мәсәлән, безнең батырларыбыз ничек кулланган, бер кулда калкан булса, мәсәлән, шулай берсәк, аннан соң Элекеге татар сугышчыларының образын хәзер музейларда гына күреп була. Милли музей экспозицияләрендә киемнәре, кораллары. Төрки халыкларының хәрби сәнгатен 35 елдан артык өйрәнүче, фәнни хезмәтләр авторы, бу өлкәдә махсуслашкан сирәк белгеч Искәндәр Измайлов археологик тикшерүләрдән чыгып, татар гаскәрләренең үз заманында иң әзерлекле хәрби булуларын әйтә. Мы говорим джентльмен там, допустим, или японский самурай. Башка халыклардагы кебек әйтик, джентльмен, япон самурае сыман татар хәрбиләре була. Тик бу сәнгать сакланмый, аның берникадәр өлеше генә безгә килеп җитә. Әйтик, ат чабышлары бу борынгы хәрбиләрнең әзерлекләреннән калган бер элемент булып тора. Кылыч барлыкка килү төрки каганат чорына 7нче гасырга карый ди тарихчы. 16нчы гасырга кадәр татарларның хәрби сәнгате үсеш алган. Тарихчылар әйтүенчә, татар сугышчылары образы Иван Грозный Казанны яулап алганнан соң җыела башлый. Хәзер татарның кылычлы баһадирлары бара китапларда, сәхнә әсәрләрендә генә очрый. Менә татар халык әкиятләре китабы. Монда кылыч рәсемнәре бик күп. Ул каһарманнарның көчен күрсәтә. Кылыч булганда аларга 7 башта дию пәрие дә куркыныч түгел. Кылычлы батыр образы спектакльләре бездә дә бар. Әйтик, Кәрим Тинчурин театр репертуарында алар 5. Аның берсе Карапулат спектакле. Бу киемнәр Аксак Тимер гаскәрләре сугышчысыныкы. Спектакльләр өчен кылычларны махсус ясаталар, артистларга да борынгы тарихыбызны тирәнтен өйрәнергә туры килә. Китапларда да бар. Бик күп кенә китаплар чыкты безнең. Шулай ук урыс телендәге китапларда бар. Ул урысларның нинди кылычлары булган һәм башка милләтләрнең нинди кылычлары булган, алар аерылып торалар. Аларның тарихлары бар. Һәм ул тарихларда язылган кайсы кылыч, кайсы вакытта кирәк икәне. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин шушы чор аның үзенчәлекләрен өйрәнеп, татар кылычы тарихын яшьләргә җиткермәкче, бай тарихыбызны белсеннәр өчен. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.